Хайырлы ерте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина, безнең бүгенге чыгарылышта. Бүген хәттер һәм кайгы көне. Буа районыннан Бөек Ватан сугышы ветераны Алексей Лазаревның фронт хатирәләре. Үз белемеңә ышаныргамы, әллә акча түләп укыргамы, югары уку йортларында кабул итү кампаниясе бара. Җәйге ялга кая бару отышлы, чит илгәме, әллә үзебезнең ил төбәкләренәме, чит илләргә юллама бәяләре арткан. Турак коммуналь хуҗалык проблемалары һәм турак мәсьәләләре Дәүләт Советы Президиумы утырышының игътибар үзәгендә булды. Россия президенты Владимир Путин конкрет бурычлар куйды. Очрашу видеоконференция режимында узды. Төп доклад белән вице-премьер Марат Хоснуллин, төзелеш министры Ирек Фәйзуллин чыгыш ясады. Утырышта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Ул төзелеш, турак коммуналь хуҗалык һәм шәһәр мөхите юнәлеше буенча Россия Дәүләт Советы комиссиясын җитәкли. Ташламалы ипотека программасы буенча 2 триллион сумнан артык суммага 776 мең кредит бирелгән дип белдерде ул. Программа төзелеш тармагын пандемияга кадәрге дәрәҗәгә саклап калырга мөмкинлек бирде. Рөстәм Миңнеханов әлеге программаны ел ахырына кадәр озайтулары өчен рәхмәт белдерде. Бүген хәтер һәм кайгы көне. 1941 елның 22 июнендә немец фашист илбасарлары башлаган Бөек Ватан сугышы 4 елга якын дәвам итте. Меңләгән шәһәр, авыллар хәрабә хәлендә калды. Сугыш афәте барлык гаиләләргә дә кагылды. Миллионлаган кешеләр корбан булды. Балалар ятим, хатыннар тол калды. Бүген ватан азатлыгы хакына һәлак булучыларны 1 минутлык тынлык белән искә алачаклар. Ул көндезге сәгать 12 толып 15 минут узгач була. Теманы дәвам итәбез. Буа районының Зур Фролово авылында яшәүче ветеран Алексей Иванович Лазаревның күңелен сугыш яралары әле дә тегелгәли. Каһарманның фронт хатирәләрен безнең иҗат төркемендә тыңлап кайтты. Здоровья вам, мирного неба и всего-всего самого наилучшего. Һәр нәрсәдә дә тәртип ярата. Алексей Ивановичның бу характер үзенчәлеге турында барлык якыннары да белә. 95 яшендә дә ул көн тәртибен бозмый. Көндәлек эшләрен эшләмичә, йокларга ятмый. Уллары 7 ыныгы, 9 ыныкчыгы еш булалар аның янында. Бергә җыелганда сугыш турында истәлекләр тыңлыйлар. Ул 1944 елда сугышка алына. Кырымда, Севастопольдә диңгез пехотасында хезмәт итә. Там была адрес базовая поликлиника Черноморского флота. Онда Кара диңгез флотының база поликлиникасы бар иде. Мин шунда эшләдем. Яралы солдатларны ташыдык, ярдәм күрсәттек. Алексей Иванович җиңүне Севастопольдә каршы ала. Иенә Зур Фроловога 1947 елда кайта. 1 ел юл хуҗалыгында эшләгәннән соң туган колхозына әйләнеп кайта. Озак еллар тракторчы, оннан иртеп ябыштыручы булып хезмәт куя. Икенче улы Александрга кичкенәдән әтисе ярдәмчесе булырга туры килә. Әтисен еш кына МТЗ-50 руле артында алыштыра ул. В 2 смены работали и днем, и ночью, в ночную. 2 сменада, көндез дә төнлә дә эшләдек. Әти ял иткән арада мин тракторга утыра идем. Уллары һәм аларның гаиләләре бүген дә ветеранның төп таянычы. Күчтән эшләр белән әтиләренә ярдәм итәргә теләп киләләр. Әмма ветеранның бирешәсе килми. Көч булганда Алексей Иванович бар эшкә дә үзе алына. Зимой-то приезжай. Он все же очистит здесь в основном снег. Кыш көне кайтуыбызга ул инде карны крәп куйган була иде. Ул чисталык, тәртип ярата. Ветеранны юбилейы белән котларга район җитәкчелеге дә килгән иде. Ил президенты имзалаган котлау открыткасын район башлыгы урынбасары Илдар Еремеев тапшырды. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Бердәм команда билгеләнде. Чаллыда КамАЗ мастер командасы ефәк юлы ярышларының төп призлары өчен нинди состав белән көрәшәчәген игълан итте. Ел сайын узыш 6 июльдән 16 июльгә кадәр Россия территориясендә уза. Стартка Дмитрий Сотников, Андрей Каргинов, Эдуард Николаев һәм Сергей Куприянов җитәкчелегендәге 4 экипаж чыга. Ярышлар Әстерханда старт ала, узышчылар 10 этапны үтеп Мәскәүдә финишка киләләр. Узыш вакытында экипаж машиналарының техник үзенчәлекләрен дә сынай.
Qozanda Тұрақ фондына капиталь ремонтлау программасы 25%-қа өтелген. Бұйыл барлығы 161 объект ремонтланырға тиеш, мұның үшін 2,5 миллиард сум ақша бөліп берілген. Барлық ішлеріне де сентябрь ақырына тамамлау планлаштырыла. Диварларны, түбәләрне инженерлік коммуникацияларын ремонтлау бүгінгі көндә төп эшләр. Быел 57 түбә төзекләндерелә. Газ шелтәрләрен алмаштыруга айрым игътибар бирелә. Фатирларда автомат газ датчикларын урнаштырырга планлаштыралар. Хәзер Казанда суны газ белән җылыта торган 2,5 меңгә якын йорт бар. Аларда сөрем газы белән агулану очраклары еш була. На установку датчиков загазованности и автоматики. Әлеге фатирларда газ белән тәэмин итү датчикларын кую өчен 8 миллиард 200 миллион сум акча кирәк. Әлеге сумма быел йортларны капиталь ремонтлау чыгымнарыннан 1,5 тапкырга диярлек күбрәк. Шуңа күрә мәсьәләләрне комплекслы хәл итү өчен максатчан программа кирәк. Материаллар һәм җиһазлар белән тәэмин итүдә дә кыенлыклар юк. Хәзер подрядчы оешмалар чит илдә җитештерелгән продукциянең сыйфатлы аналогларын эзли. Чит илдә җитештерелгән автомат өзгечләр урынына Россия үрнәкләре кулланыла. Прошу своевременно реагировать там, где подрядчики не справляются или... Подрядчыларның үз бурычларын үти алмауына вакытында җавап бирергә кирәк. Тагын кайчан илгертеп булу турында карар кабул итәргә иде. Ремонт эшләренең 4тән 1 өлеше башкарылган. Киләчәктә дә графиктан калышмаска кирәк. Илсур Метшин районнар җитәкчеләрен төзекләндерүнең барышын ныклы контрольдә тотарга чакырды. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Татарстан яңалыклары. Килешек уйыннары түзелеш чемпионаты инвестицион климат рейтингі. Qozanda Санкт-Петербург халыкара иктисади форумы йомгакларына багышланган брифинг узды. Синхронлы йөзү, суга сикерү, су спорт төрләре буенча турнирда төп дисциплиналар шулар була. Июль айында Qozan яна бөтен дөньядан спортчыларны кабул итә. Башкалада халыклар дуслыгы уйыннары уза. Санкт-Петербургта узган иктисади форумда республика өчен төп тема Россия төбәкләрендә инвестицион климат торышы рейтинги йомгаклары. Татарстан инде 4нче ел Мәскәүдән генә калышып, 2нче урында тора. Форумда дөньяның 131 мең иленнән 14 мең делегат катнашты. Татарстан делегациясе 35 рәсми очрашу үткәрде, 30дан артык төрле килешүләр имзаланды. Ял итәргә бару өчен әйберләр дә җыелып беткән иде. Тик алдан сатып алынган юлламалар өчен өстәмә акча түләргә кирәк икән. Туроператорлар күптән Төркиягә билетлар сатып алучылардан тагын акча түләүләрен таләп итә. Бәяләрнең кискен күтәрелүе ни белән бәйле? Ял итмәгән өчен әхәкый зыянны кем каплый? Бу хакта киләсе язмада. Туроператор шалтыратканнан соң, кайберәүләрнең шәп ял турындагы хыялы шелпәрәмә килгән. Юлламаның тагын ярты бәясе кадәр акча түләүне таләп итәләр. Я приобрела тур в Турцию на сентябрь месяце. Мин февраль айында сентябрь айына юллама сатып алган идем. 100% түләү керттем. Барысы да әйбәт булды. Әле күптән түгел генә турагент элемтәгә кереп, очыш өчен өстәмә түләргә туры килә дип, сумманы арттырды. Моны ишетү бик үкенечле булды. Кәефем кырылды. Юлияның тарихы беренчесе дә, соңгысы да түгел. Меңләгән Россия туристының кәефе кырылган. Все включено турына вакыт узгач, туристлардан ягулык өчен аерманы түләүне сорыйлар. Россия авиакомпанияләренең очу мөмкинлеге булмау сәбәпле, хәзер Төркия авиакомпанияләре ягулык бәяләренә өстәмә түләүне сорыйлар. Россиядә ягулык бәясе Төркиядәге караганда 2,5 тапкырга арзанрак. Моны закон ничек бәялисең? Юрист аңлатмасын тыңлыйк. Вы имеете право расторгнуть этот договор. Сез бу килешүне үзәргә, дәгъва белдерергә, акчаны кире кайтаруны таләп итәргә, килешү үтәлмәгән өчен компенсация түләттерергә хукуклы. Юл бәяләре артты. Санкция шартларында элеккеге бәяләр белән барып булмый. Әгәр кешеләр каяда булса барырга теләсәләр, шунда ук сайлап алырга тиешләр. Чөнки иртәгә юл бәяләре тагын да арта. Экспертлар Россиядә ял итү мөмкинлекләрен тәкъдим итә. Хәзер Төньяк Кавказ курортлары популярлаша бара. Әйтик, Дагыстанга иртәнге аш, яшәү һәм трансфер белән юллама өчен уртача бәя бер кешегә 40 мең сум тора. Бу чит илгә барудан 3 тапкырга арзанрак. Фарис Мөхәммәтов, Гүзәл Зайнакова, Татарстан яңалыклары. Республика югары уку йортларында кабул итү кампаниясе башланды. Абитуриентлар бер юлы 10 юнәлеш буенча 5 югары белем бирү учреждениесенә гариза бирә ала. Быел Казан федераль университетында гына да 7 меңнән артык бюджет урыны бар. Тулырак киләсе язмада.
Кабул итү кампаниясының беренче көнендә Казан университетында гадәти булмаган тынлык, абитуриентлар аз. Гаризаларны дистанцион рәвештә сервислар ярдәмендә дә кабул итәләр. Абитуриент может зарегистрироваться на сайте «Буду студентом». Абитуриент «Буду студентом» сайтында теркәлергә мөмкин. Алар анкета тутыра, документларны беркетә. Безгә дә килергә мөмкин. Һәм өченче усул Россия почтасы аша. Документларның төп нөсхәләрен 3 августка кадәр тапшырырга кирәк. Быел Казан федераль университеты 14 000 студент кабул итә, ә бюджет урыннары саны 7 000-нан артык. Психология һәм мәгариф, халыкара мөнәсәбәтләр, икътисад, финанс, фундаменталь медицина һәм биология институтларында бюджет урыннары күбрәк. В каждом институте каждый год обновляется. Һәр институтта ел сайын юнәлешләр яңартыла. Мәсәлән, экология институтында биотехнология буенча яңа белгечлек алу мөмкинлеге бар. Абитуриентлар бер юлы 5 югары уку йортына 10 юнәлеш буенча гариза бирә ала. Әмиргалиев менеджмент булырга җыена. Либо развивать бизнес, или пойти в какую-либо структуру. Бизнесны үстерергә нинди дә булса структураны булдырырга җыенам. Бизнес төрле булырга мөмкин. Әйтик, товар яки төзелеш. Барысы да нинди юнәлеш сайлауга бәйле. Уку бәясе элеккечә калды. Иң кыйммәтле дисциплина дизайнны өйрәнү. Елга 300 000 сумга кадәр. Ә узган елның иң популяр юнәлешләре халыкара мөнәсәбәтләр, дәвалау эше, IT өлкә. Россиянең кайбер югары уку йортлары, шул исәптән Татарстанныкылар да хакер һөҗүменә дучар булды. Югары уку йортлары сайтларына бер үк вакытта 13 000-нан артык адрестан мөрәҗәгать иткәннәр. Казан федераль университетында рәсми порталның яхшы эшләвен, ә кибер куркынычсызлык системасын ел ярым элек яңартуларын билгеләп үттеләр. Алия Галиуллина, Фируза Насырова, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Үзләре бакыйлыкка күчсә дә мәңгелек җәүһәр булып, моңлы иҗаты калган җырчылар күп түгел. Киләсе репортаж гомере халык хәтере белән исәпләнгән нәкъ шундый җәүһәр җырчы турында. Аның тавышы тынгысыз елга сыман шаулап ага. Кай чагында йомшак җәйге җил сыман исә, ләйсән яңгыр сибәләгәндәй иркәли. Яшен кебек күкне иңләп күкри. Үзе исән чагында әнә шундай бәя алган, легендага әверелгән җырчылар гасырга бер генә туа күрәсең. Зәмхәрир кыш уртасында дөньяга килгән Әлфия Авзалова 5 ел элек сандугачлар сайрап торган көннәрдә арабыздан китеп барды, нәкъ үзе теләгәнчә. Резидә Хиярованың Ринат Харис сүзләренә язылган «Сагындыра» җыры әнинең иң яратканы иде дип искә ала кызлары. Аның кабер ташында да шул җырның ноталары һәм «Сагындыра» дигән сүзләр уелган. Сагындыра, но җырларын, аның моңлы җырлары бар. Аның күз яшьләр ага, даже сизмисең ничек күз яшьләр аккан. Янсың ул шаян җырлары бар. O вакытта инде менә ничек язылган вакытта, концерттан кайткан вакытлар бөтенсе искә төшә. Инде гомер җәем аша узып бара. Күз алдында һаман моңлы чагым Әлфия апаның үз язмышына аваздаш булган әлеге җырдагыча «Сагындыра» шул. Дөресен әйткәндә, беләсезме, күп әйтәләр. Менә вакыт уза, оныта башлыйсың. Ничек инде әнине, ананы ничек онытырга? Ничек ул оныта торган түгел. Көн сайын иртән торасың, әни турында уйлыйсың. Ятасың җыкларга, әни турында искә аласың. Ансыз мөмкинлек юк bu dünyada. Шуңа күрә без апам белән уйлаштык, 5 ел әнинең китүенә шундый дуга укырга, Коръән ашын уздырырга дип уйлаштык та, менә шуңа күрә инде менә бүген туган авылымда Әрсезләр даннан, әрвахлар дугадан туймас ди халык. Шуңа да Коръән ашы уздыру саваплы гамәл. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Иске алу мәҗлесенә Әлфия Авзаловның якын туганнары, хезмәттәшләре, гаилә дуслары, шулай ук Татарстан президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды җитәкчесе Нурия Хашимова чакырылы иде. Барысы да истәлекләре белән уртаклашты. Мотор моңлы көйләр җырлыйдыр, моңлы итеп. Шуңа күрә аны халык яратты, сөйләшә торган. Мин шундый кеше, зур кеше дип җырмады ул. Барсында бер күрде, простой иде ул. Ул кая чыкса да, урамга ике барганда да кычаклап, үгеп балалары яны. Инсия апа әйтмешли, әнә шул простойлыгы, гадилеге өчен үзебезнең Әлфия дип йөрткән аны халык. Беренче көннән үк безгә әннәке дип әйтергә кушты. Балаларны да шулай өйрәтте, бик матур яшәдек, бик тату яшәдек. Җырларын җыламыйча тыңлап та булмый. Безгә бик авыр аны югалту. Biz bizimle tüm bağlarım da bik yarata, bik sağınalar, bik yüksünalar. Biz bir simiye gibi yaşadık. Birge aşadık, birge yokladık. Әлфия апа белән аралашып яшәгән якыннары барысы да бер гаилә сыман идек дип искә ала. Шул исәптән Сания һәм Кәрим Габидуллиннар озак еллар Әлфия Авзалова концертларында тавыш режиссеры булган Рәшид Шаһидуллинда. Аппаратура бик көчле, безнең японская Yamaha исемле, аны Тимир Шарипович Шаймиев бүләк итте аңар. Шул миңа инде, Русия әйтмешли, бик повезло, шундай аппаратурада эшләргә инде. 4 концерт эшлидер көнгә, 4 эшәр концертна шулай сәгать 4-тә башлыйдыр, сәгать 11-дә, 12-дә бетәдер безнең төнге 12-дә концертлар. Илбашы бүләк иткән сыйфатлы аппаратураның бер өлеше хәзер Туган авылым милли туристик комплексында ачылган Әлфия Авзалова үзәгендә саклана. Үзәк ачылуда да, әлеге мәҗлесне оештыруда да эшмәкәр Радик Абдрахмановның өлеше зур. Biz Әлфия апаны бик яраттык. Biz монда аның музейный пространство туристларга күрсәтәбез. Вот бүген инде дугалар укыйбыз Әлфия апаның өчен. Әлфия апа үзәге музей гына түгел, чын мәгънәсендә аның иҗатын барлап, саклап һәм яңа буынга җиткерү мәйданчыгына әверелде. Аның исемендәге фестивальгә әзерлек тә әлеге үзәктән башлана. Фестивальләрне оештырганда Әлфия апага мөрәҗәгать итәргә туры килә, аның рухына мөрәҗәгать итәбез. Әлфия апа булыш инде безгә барлык чараларда яхшы гына үтсен дип, шуңа күрә бәлки ул да безгә ярдәм итәдер дип уйлыйм. Бар гомерен сәнгатькә багышлаган Әлфия апа тормышта да ярдәмчел, үзгә шәхес иде. Әнвәр Бакировның Мөнир Мазунов сүзләренә язылган «Әниемнең җылы кочагы» аны таныткан җырларның берсе. Ә халык картаямыни соң йөрәкне кат-кат сырап җырлата торган иде. Алыгайган көннәрендә дә яшәүгә мәхәббәтен югалтмаган Әлфия апабыз сагынган сайын сагындыра шул. Аны искә алуыбыз дога булып ирешсен. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Ислам мәгърифәте үсештә. Хәзер сезнең игътибарга Самара өлкәсе Сызран шәһәре Җәмигъ мәчетенең баш имамы Илгизәр Сәгъдиев белән әңгәмә тәкъдим итәбез. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Казанга нинди юллар алып килде дип сорамыйм, чөнки татар кешесен бөтен юлларда Казанга алып килә. Әлбәттә. Казан бит ул безнең һәрбер татар өчен ул бер мәдәни кыйбла. Без бит Казанга килдек дисәк тә, Казанга без кайтабыз. Менә ата-ананың йөртеп йортка кайткан кебек, Казан һәрбер татар өчен безнең йөрәк түрендә. Һәм дә Аллаһка шөкер шулай туры килде. Һәм дә республика көннә дә туры килде, Аллаһка шөкер. Һәм дә күңелле белән файдаланы бергә кушкан дигән кебек, малаемны да Казан дәүләт университетына, федераль университетына укырга алып килдек, урнаштырдык, Аллаһка шөкер. Үзебез дә Казанда яшәрбез, Аллаһка шөкер. Казанда укыдык, дәүләт университетына, Татфакта, Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыдым. Хәзрәт, менә сез үзегез укыгансыз, шул дәүләт университетында белем алгансыз. Хәзер улыгызны алып килдегез. Сызранда да, Самарада да, ул тирәдәге шәһәрләрдә дә уку йортлары бар бит. Менә Казанга килүегезнең төп сәбәбе нәрсәдә? Казан бит инде
Ул бит алдынгы шәһәр. Ул бит теге урыс әйтмешә 3-нче бит инде. Башкала. Башкала дип әйтәләр бит инде. Ул Казан бит татарныкы гына түгел. Бөтен Идел буена үзәк ул. Икътисади үзәк дип әйтер идем. Чөнки монда тартыла бөтен халык. Татар гына түгел. Менә мин дус иптәшләрем дә беләм. Башка милләт халыклары, бик байлар, монда фатирлар алалар, балалары монда укырга ибәрәләр. Һәм Мәскәүдән ким түгел. Мәскәүгә баручылар, Казанга килүчеләр күбрәк, хәтта кара. Үзегез Сызрында ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Яңа мәчет җиткергәнсез дип ишеткән идек. Җиткереп бетмәдек инде әлбәттә. Җиткереп ятабыз инде. Сызрында 16 мең мөселман, аның бер 10 меңгә якыны татар, Аллага шөкер, 4 мәхәллә. Хәзер зур җәмгыять мәчет салып киләбез, Аллага шөкер. Аның түбәсен инде гөмбәзен каплау эшләре бара. Аллага шөкер. Татарстаныбыздан да тагын искә аласым килә, Татарстаныбызга рәхмәт. Татарстанда ярдәм итте, зур күләмдә. Шуңа күрә Аллага шөкер Татарстан читтә торган татарларны да игътибарсыз калдырмый. Ди булсам башка ярдәм булса Татарстан Сабантуйларга Татарстаннан Чүпрәле районыннан килеп оештыралар, зур ярдәм итәләр. Сабантуйларны дәрәҗәләр бик зур күтәрделәр. Башка милләт халкында без инде үзебезнең хәмдә башка чөнки шундый бик дәрәҗәле рәвештә Сабантуйлар үтә. Хәзрәт, дингә килү һәркемнең үз юлы бар дингә килүдә. Менә сез нинди юлдан килдегез, нинди сукмактан килдегез дингә? Сез бит белүемчә сезнең һөнәрегез дөньяви һөнәр, филолог. Мин баштан бит хезмәткә армиягында хезмәткә хәтле бухгалтер, хисапчы белем алдым техникумда. Армиядан кайткач, аңа бер хикмәте белән Галха хәзрәт Саматовның ул вакытта китаплары юк иде. Хәзер Аллага шөкер, китап тулы, дини китап, сайлау, рәхмәт. Бу 90-нчы ел. 90-нчы ел ул вакытта бер кичкенә генә китапчы кул белән язган, гарәп хәрефне өйрәтә торган шул китаптан алып өйрәнергә тотындым. Шуннан үземне исем яздым, кызлык сүз язып өйрәнергә тотындым да, әлхәмдүлилләh. Бабайлар күрделәр дә ул бабайлар, әйдә егет мәдрәсәгә, Уфага. Менә шул Уфага мәдрәсәгә юл тоттык 90-нчы елда. Анда ел ярым укыдык, әлхәмдүлилләh. Аннан Төркиядә ел ярым. Монда Казан дәүләт университетына инде 95-нче елда минем Самарда Равил Абзый Яһудин мәрхүм урыны мактап булсын. Аны күп халык таный, беләләр аны. Безнең якта ул минем да тәкъдим итте. Монда укырга барырга килеп, менә Татар дәүләт университетында татфакта укыдым. Соңыннан менә 14-нче, 16-нчы елларда Мөхәммәдәдә укып чыктык, Аллага шөкер. Хәзер Россия Ислам университетында инде кабатландык инде дә менә шул. Шулай дин юлына үзеннән үзе бирде. Чөнки минем бит авылым Гали авылы. Дамлык Гали авылы. Безнең авылда сугыш чорларында да, сугыш вакытында да 5 намазга азан тукталмады. Бездә мәчетләр сакланган авыл, динле авыл. Шуңа без үзеннән үзе инде ул мәхит. Күңелдә утырган хис була инде. Алхамдулилlah. Милләттәшләр арасында менә үзең Казанда сизелә, яшәрү сизелә. Мәчетләргә җүшләр арасында сез үзегез сизәсезме? Яшьләр тартыламы? Тартыла, яшьләр тартыла. Һәм дә яшьләр ниндиләр менә яңа шундый 25-30 яшьлек менә тормышка баскан, тормышка үз мөнәсәбәтләр булган. Әзгән акылга утырган, тормышка баскан кешеләр һәмдә мәчеткә килә башлады. Безнең татар халкы әйтәм инде. Орта Азия халкы яшьләре дә ниләр алар башкачарак, әлбәттә алар күп йөриләр. Әлхәмдүлилләh, менә безнең шәһәрдә, безнең мәхәлләдә, менә җәмгыять мәчетендә 120 ләп кеше җыелса, аның 40-45% татарлар тәшкил итә инде. Мин вәгазьләрне барсан татарча сөйлим, бер 10-15 минут, аннан урысчага тәрҗемә кылам. Барсы да канәгать. Татары да, татарча аңламаган да, әлхәмдүлилләh. Ләкин татарчаны югалтмыйбыз мәчеттә. Читтә торсак, урыс шәһәрләрендә торсак та, татарчадагылар, татарча алып барабыз, татарча вәгазьләрне, эшләрне татарча. Чөнки татарлар, кай карасагыз да татарлар оештыра. Мәхәллә, татарлар бөтен авырлыкны күтәрә, татарлар мәчетләр салалар. Әлбәттә, башка халыклар белән бергә булса да, һәм җитәклеләр татарлар. Чөнки татарлар кай булсак та без үзебезне шул ни татарга тиеш. Амин, шулай булсын, алга таба да эшегездә уңышлар юлдаш булсын. Рәхмәт, ихлас җаваплары өчен, исәнлеккә күрешергә насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.